37 yıl. Daha 37 yıl, конечно. Бүгін Дәулет Саитов аясында тарихи күргәзмә ачылды. Ул Татарстанда беренче президент Минтимер Шәймиев сайлануга 30 ел тулуга багышланган. Һәр сурәттә республика тарихыннан мизгелләр. Аларны Рөстәм Миңнеханов, Минтимер Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин бергәләп искә төшерде. 1991 елның 12 июне Минтимер Шәймиев президент вәкаләтләренә керешкән көн. Күпчелек тавыш белән сайлана. Шуннан бирле Татарстанда иң югары дәүләт вазифасы югары совет рәисеннән президентка күчә. Бүгенге сәясәтнең көн тәртибен карарга керешкәнче депутатлар Минтимер Шәймиевны 30 ел элек Татарстанның беренче президенты булып сайлануы белән котлады. Минтимер Шарипович внес огромный, я бы сказал, беспрецедентный вклад в формирование новой государственности республики и страны в целом. Деятельность Шаймиева на посту президента во многом заложила фундамент уникальной модели Татарстана, отличающейся эффективным взаимодействием с федеральным центром, реализацией продуманной экономической стратегии, ситуации социальной и межэтнической стабильности. Киләчәктә дә изге эшләрегездә зур уңышлар, исәнлек, саулык, озын гомер телибез. Давайте поприветствуем. Аннары көн кадагындагы мәсьәләләргә күчтеләр. Алар Казанда бер ай элек булган фаҗигадан соң кануннарга үзгәрешләр кертүгә кагыла. Безнең депутатлар федераль законнарга төзәтмәләр әзерләгән. Аның берсе утлы корал турында. Хәзер аны 18 яшьтән сатып алып була. Халык вәкилләре 21 яшьтән генә рөхсәт бирергә тәкъдим итте. Корал сатып алу яшен арттыру буенча безнең депутатлар Думага икенче тапкыр мөрәҗәгать итә. 2018 елда Крым Керчендәге фаҗигадан соң шушындый бер омтылыш ясаган иделәр. Какую общественную опасность может представлять оружие? Казанда һәм Керчендәге фаҗигале хәлләр коралның тиешле кулларда булмавы җәмгыять өчен никадәр куркыныч икәнен күрсәтте. Ике очракта да атучыга 21 яшь тулмаган була. Кызганыч бу хәлләр җәмгыятьтә зур шау-шу ятты. Яшүсмерләр арасында үзләрен агрессив тотучылар арта бара. Бу канун проекты утлы коралны законсыз куллануны чикләүгә юнәлдерелгән. Рөстәм Миңнеханов сүзгә кушыла, ул утлы корал куллануны тәртипкә салу белән бер рәттән ядрә сатуга да игътибар итәргә кирәк ди. Молодой человек, которому было там 19 лет, вполне законно получил оружие. Да? Пошел, купил, значит, боеприпасы. А почему мы не говорим о обороте боеприпасов? Зачем ему картечи и пули, если у него нет лицензии на крупного зверя или что-то такое? Какой-то регламент должен быть и по боеприпасам. Бу законның тагын бер шарты: автомат сатып алырга теләүченең 5 ел мылтыкка рөхсәте булырга тиеш. Коралны тиешенчә сакламаучыларга штраф арта. Хәзер ул 500 сумнан 5000гә кадәр. Яңа канунда 5000 булачак. Тагын бер тәкъдим: әгәр корал иясе исерек килеш тотылып, медицина тикшерү узудан баш тартса, коралдан да колак кага дигән сүз. Таким образом, граждане виновные в совершении указанных действий. Шулай итеп үзләрен җавапсыз тотучылар, тәртипне үтәмәүчеләр, тирә-юньгә куркыныч тудыручылар булып саналачак. Алар корал ияләре исемлегеннән сызып ташланачак. Корал алучыга медицина тикшерү үтү тәртибен дә үзгәртергә тәкъдим итәләр. Хәзер кеше психик неврология буенча исәптә тору-тормауны гына тикшерәләр. Бу гына җитми диләр. Алар полициягә эшкә урнашкандагы кебек махсус тест узарга тиеш. Әгәр тест шикле булса, аңа корал сату-сатмауны комиссия хәл итәчәк. Шулай ук корал кулланырга өйрәтә торган курсларда дәресләрне арттырырга тәкъдим итәләр. Но там обучения как такового на самом деле нет. Шуңа күрә безгә дәүләтнең булмаган белем бирү үзәкләрендә корал кулланырга өйрәтү курсларын күчәйтергә дип язарга кирәк. Бу өстәмә чыгымнар финанслар бүленү сорап депутатлар Михаил Мишустинга мөрәҗәгать юллый. Аның текстына да төзәтмә кирәк ди Минтимер Шәймиев. Слова «под личный контроль» это излишне. Коль идет его адрес, все вопросы они важны. Минтимер Шарипович, можно согласиться с вашей постановкой. Раз персонально к нему идет обращение, можем подредактировать. Хорошо. Бүгенге утырышта депутатлар интернетта деструктив мәгълүмат таратуга шик кую турында да канун проектын карады. Но речь идет в первую очередь об недостоверной информации в социальных сетях и анонимной информации, которая героизирует всякие поступки, оправдывает их и так далее, и так далее. Чем быстрее снять эту информацию, не возбуждая общество в целом, думаю, это будет правильный подход. Остальная информация, она в судебном порядке должна рассматриваться. Каралган кануннарны Дәүләт Думасы депутатларына аңлатуны Илдар Гыйлметдиновка йөкләделәр. Мөмкин булган кадәр анда әйтелгән, кирәкле булган һәм
файдалы булган тәкъдимнәрне тормышка ашырырга тырышачакбыз. Татарстан дәүләт сайты федераль үзәккә 7 канун тәкъдиме белән чыкты һәм 3 мөрәҗәгать әзерләде. Аның берсе Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володинга, калганнары ил премьер-министры Михаил Мишустинга юллана. Бу бер ай элек Казанда булган фаҗига сәбәпле законнарны камилләштерү өчен эшләнә. Татарстан тәкъдимнәре кабул ителерме? Хәзер аны Дәүләт Думасы депутатлары хәл итәчәк. Фәйрүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.